Халыкның активлыгы паркларны төзекләндерергә ярдәм итәчәк. Моның өчен торак һәм шәһәр мөхите ил күләм проектында онлайн тавыш бирергә кирәк. Шәһәрне яхшыртуда нинди алымнар кулланып була? Эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Шунда кызыклы проект, кагыйдәләр белән дә таныштырып үтик. Килешмәсәгез кызылга басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Ренат әфәнде, менә еңелек аңлатып китсәгез, нинди проект бу? Ни өчен халык катнашырга тиеш монда һәм гомумән асылы нидә әлеге проектның? Сез шуннан да әйттегез, менә комфорт мөхит булдыру дидек. Һәм инде комфорт мөхитнең чынлыкта да, чыннан да комфорт булуы өчен кешенең фикеренә нигезләнеп эшләнелгән булырга тиеш бу. Шуңа күрә тавыш биреп, һәр кем услуги Татарстан порталы аша үзенең фикерен белгертә ала. Әлеге проект 3 юнәлештән тора. Беренче чиратта без парклар һәм скверлар буенча тавыш бирәбез, үз фикеребезне белгертәбез. Аннан соң инде үзебезнең ишегалды наш двор проекты һәм Казан су, Казан кыйлгасының проектын алга алып бару юнәлеше буенча тавыш бирәбез. Шушы 3 юнәлештән һәр Казанлы, һәр Татарстанлы үз фикерен белдереп, үзенчә корып җибәрә ала бу эшчәнлекне. Шундый кыскача гына. Димәк, кызыклы, халык гадәттә бит җитәкчелек хәл итә иде дә, аннары федераль бюджеттан анда, яисә республика бюджетына акчалар бүлеп бирелә. Шамил әфәнде, димәк, монда халык, әгәр дә активрак катнашса, инде федераль үзәктән дип әйтик, акчалар бүленеп бирелә. Әгәр дә, мәсәлән, тавышлар җыелмый икән, кайсыдыр парклар булмасын, мола, яисә инде ниндер безнең шәһәрдәге шул ук урамнар булсынмы, алар төзекләндерелми дигән сүзме? Мин бу мәсьәлә буенча информация эзләп караган идем. Анда бер җирдә күрсәтелми, әгәр дә ки тавыш бирү күләме әз булса, акча бирелми дигән юк. Андый информация. Булай караганда, менә шәһәр властьларының әйтүенә караганда, кечкенәлек кенә информация чыккан иде. 32 мең тавыш бирелгән барлыгы. 152 мең булырга тиеш. Менә шул 152 мең, яисә халыкның 15%. Анда әйтелгән иде инде, биреләсе акчаның күләме әзрәк булыр дип. Законлар буенча караганда, федераль бюджеттан килә торган акчалар буенча да бер җирдә дә анда информация юк. Шуңа күрә акча барыбер килер дип уйлыйм мин. Килер бу. Инде кешеләрнең чынлап торып шундый пассив булуы генә аптырата. Аның буенча да караган идем мин үзебезнең студентларны, мәсәлән 80 студент утырган аудиториядә сораугына бирдем. Беләсезме дип. Берсе-бер белми 80 студентның. Алар 3нче курста укыйлар инде. Халыкны димәк, берсе-бер белми. Мәтәм кайдан булса да күргәнегез булдымы, ишеткәнегез булдымы? Анда телевидениедан күпме тапкыр кабатлаулар булды. Үзәк телевидениедан, Татарстан телевидениесеннән информация бирелеп бара. Әйтәләр, мәтәм, ничек сезнең дигән? 3 студент телевизор кабылып карый, 80-нән. Калганы Юк, интернетта булар икән, дәүләт менә бу. Анысында сразу ничек мәтәм сезнең бит смартфоныгызда бөтен программа бар. Безнең анда менә Татарстан информациясын ачып та караганыбыз. Дәүләт хезмәте порталында бар һәм махсус ләни озак вакытта кирәк түгелдер. Инде тавыш бирүчеләр белә моны, ләни озак эшләргә кирәк түгел дип. Фирдәүс әфәнде, менә секретарьям бер-ике сүз, чөнки бу эштә мин içində кайнаган кеше буларак архитектор профессиясе белән менә нишләп акча аз бирелергә мөмкиннәр, тавыш аз булганга дим мин. Аның белән килешмим, чөнки беренче елларда, 15нче елны башланды, беренче паркларның программалары буенча. Ул вакытта бит әле халыктан тавыш җыймадылар. Ләкин акча каралган иде. 16нчы елда шундый хәл булды. Халыкларның хадди фикерен тыңлап, аларның әйткән сүзләренә тиешле нәтиҗә йөреп кенә эшләнгән проектлар булмады. Менә соңрак кына була башлады. Шуңа күрә тавыш бармы, азмы, юкмы, хакимият аркылы, Россия, Татарстан күләме аркылы монда инде нәрсәдә каралган икән акчалар ниләр. Ул барыбер тормышка ашылачак һәм эшләячәкләр. Пассив булу, чыннан да ул соңгы эшләргә кагылмас, киләчәк эшләргә кагылырга мөмкин. Чөнки халык күбрәк сораса, күбрәк ихтибар бирәләр. Аннар инде эшкәдә, может быть, соңыннан акчасы күбрәк килергә мөмкин. Пассив булу мен башкача уйлыйм, чөнки беренче елны ул халык өчен яңалык иде. Яңа әйбер, зур күләмдәге җирлектә матур проектлар белән матурлыкны тудыру ул халык өчен бер яңа әйбер булды.
2-нче елны да, 16-нчы елны да яңа булгандыр. 3-нче елны да яңа булгандыр дип әйтәләм. Соңыннан ел китте ул гади бер күренешкә. Һәрбер төбәктә беришәр, икешәр, өчешәр, кая бер җирдә 3-4 парк калкып чыкты. Шушы соңгы елларда гына да. Халык күнеге бетте. Аннан башка да эш бара кебек тоела башлады. Шуңа күрә алар Бәлки шуның белән дә бәйләп буладыр әле пассивлыкны. Монда бит проектларда, программаларда күп бит. Рөстәм әфәнде, менә бу без әйттек бит, безнең ишек алды программасы да күптәннән килә һәм монда шулай халык үзенең ишек алды нинди булуын сайлый бит. Менә ниндидер параллель үткәрергә була монда башка проектлар арасында һәм менә безнең ишек алды арасында һәм шулай асылы бит инде уртак дип әйтеп буламы? Асылы уртак инде, менә кешеләр белән җыелышканда һәрбер кеше чыга да кемгәдер кирәк ишек алларын ясарга, кемгәдер балалар мәйданчыкларын куярга, кемгәдер парковка, машина куярга урыннар кирәк. Шуңа күрә кешеләр башта әрләшеп, нитеп башлыйлар да, аннары соң уже ишек алларын ясап бетергәндә, әйләнеп кайталар да, карыйлар да, бик матур килеп чыкты дип, аннары соң инде рәхмәтләрен әйтә башлыйлар. Башлаганда бик авыр башлана инде бөтен эшләр, аннары җиңеләя. Башлаганда активмы халык шулай ук? Яисә инде анда барыбер берничә кеше шулай ук актив булып, калганнары инде ничектер битарафлык белдерәме? Халык бик башта актив түгел. Аннары эше башланганда, эш булганда, барганда, уже кешеләр активлана башлый. Менә монда булайрак, ясарга кирәк, монда булайрак. Аннары соң уже әйләнеп кайтканда дәвам итәләр дә бетерәләр аннары соң. Проектларны кертә башлыйбыз, үзгәрешләр халык соравы буенча. Башта бирелгән проект туры килми икән, халык фикере буенча тора эшләгән чагында үзгәртә башлыйбыз. Шул проекттан да төзелешләр материалларында формулаларны үзгәртә башлыйбыз. Шуңа күрә халык фикере барыбер нәтиҗәсен бирә. Әле бит бу паркларны эшләгәндә дә ул бары тик шул тирәдә яшәүчеләр генә түгел, гомумән башка җирләрдә, шәһәрдә, шәһәр тирәсендә шулай туристларны җәлеп итүдә дә төп рольләрне уйный. Шуңа ханым, менә чыннан да паркларның менә әгәр дә без башка регионнар белән чагыштырабыз икән, Татарстанда нинди урын алып тора дисез, һәм чыннан да парклар ярдәмендә ничектер шулай ук чит ил вәкилләрен җәлеп итеп буламы? Әлбәттә, менә кай вакытта, менә без әле Кабан күлен бит инде 18нче елда бер ягын, Сәлимҗан урамы ягын, хәзер инде Мәрҗани урамы ягын бултыр ясадылар, әйме. Аның шуда матур кебек иде. Кабанга карап торасың, шундый матур, хәзер бөтенләй дә икенче инде. Әгәр дә Мәскәү, Петербург туристларын әйтмим, башкарак шәһәрдән килсәләр, инде андый матурлыкны күрмәсәләр бөтенләй шаккаталар. Безне монда калдырыгыз әле, без монда калабыз диләр. Яисә инде маршрут булса, безне шунда калдырырсыз, ярыймы? Без анда әле йөрибез диләр. Һәм инде менә паркларда кай вакытта әйтәләр, без бала белән, коляска белән, гаилә белән 4-5 көнгә килдек, кайда йөрибез? Мин инде аларны паркка җибәрәм, баланы коляскада йоклатырга була. Менә мәсәлән безнең Горький паркы бар, әйме? Анда бит ул әллә ничә гектар, урман ул. Анда нәрсә генә юк, балаларны, олырак балаларына велосипедта йөрергә була, самокатта йөрергә була. Шәһәр уртасында дип әйтергә була. Шәһәр уртасында бит ул. Анда шунда ук барып, ашханәдә барып ашыйлар алар, әйме? Анда бару бик җиңел, такси беләнме, машина беләнме? Шулай ук безнең менә нигә Казан су буенда безнең гаилә үзәге бар бит инде, әйме? ЗАГС. Шунда бульвар ясалды 18нче елда. Анда балалар белән рәхәтләнеп утыралар. Ул матур, ул әлбәттә җайлы. Әмма менә минем күбрәк инде Иделгә шундай күбрәк игътибар бирәсем килгән иде. 1-2 ел элек президент Рөстәм Нургалиев әйткән иде. Әйдәгез Иделне карыйга дип. Атар ягыннан, Утар ягыннан, Победилово ягыннан, Арыкчина ягына карыйбыз, Зәймишәгә хәтле. 20-30 чакрым анда барып булмый. Ул шәхси зона яисә шул нефть базалары, макарон фабрикалары тирәләре, әйме? Анда барып булмый, һәм инде барсаң да чатыр-чатыр камышлыкларда су кыйнап булмый. Менә хәзер әкрен генә йортлар төзи башладылар, матур пляжлар ясасалар, ял итү урыннары, променад шулай ясасалар, ул әлбәттә Казан халкына да. Шортлар турында сөйләштек, Наил, чыннан да безнең Татарстанда әйттек бит, үзәк дип әйтик инде, монда агачлар белән ясалган барысы да. Ләкин проблемалы яклары да юк түгелдер. Менә нәрсәләрне хәл итәсе бар әле бүген, нәкъ менә парклар ясауда, шулай ук инде экологик яктан да без инде ничектер барыбер европалашу ягына барабыз дибез. Бу хәл күзәтеләме? Дөресен әйткәндә, менә Казан кебек зур шәһәр өчен һәр вакытта да экологик проблемалар булып тора. Һәм менә бу яшел зоналар, парклар, урман территорияләре дә шул проблемаларга керә. Һәм менә шундый зур торак пунктларны алсак, әлбәттә һәрбер торак пунктның үзенең экологик каркасы булырга тиеш. Һәм монда табигый кеше тарафыннан үзгәртелмәгән экосистема элементлары да булырга тиеш. Ләкин менә мондый табигый экосистеманың элементлары шәһәр шартларында алар эстетик яктан бик яхшы түгел дип әйтергә кирәк, һәм үзләренең экологик функцияләренә начар үти башлыйлар. Чөнки антропоген пресс ул яшел зонаның
хәлсезләнүенә китерә. Шулай әйтергә була. Һәм менә бу паркларны төзекләндерү, яшел зоналарны ясалма хасил итү күп кенә очракта менә бу экологик каркасны ныгытуга китерә. Һәм бу яктан менә бу паркларның мәйданы арту ул позитив момент дип әйтеп китәр идем. Ләкин икенче ягы да бар. Паркка тиңдәш түгел бер вакытта да. Чөнки паркны төрлечә проектларга була. Экологик бөтен таләпләрне үтәп, ягъни бу территориядә нинди үсемлекләр үсә, бу территориядә нинди кызыл китапка кергән үсемлекләр үсәргә мөмкин. Шәхсән менә Казансу һәм Идел елгалары буйларын алсак, бу бөтен шартлар да күздә тотылырга тиеш. Менә паркларны Димәк, тикшерү, зур тикшерүләр узайнда. Иң беренче чиратта фәнни тикшерү булырга тиеш. Шул ук исәптән менә парклардагы юлларны нинди материаллардан төзүдә, ул шулай ук бу паркның киләчәктә экологик функциясын үтәүгә йогынты ясый. Ләкин шундыйракта фикерләр бар, төрле безнең инде интернетта да шундый негатив дип әйтик, инде һәрвакыт зарланып торучылар да күп бит инде, хейтерлар да бар дибез. Шамил әфәнде, менә ничек парклар төзисез, күп акчалар түгеп, аны мәсәлән шул ук мохтаҗларга бирсәгез дигән шундый лозунглар яңгырый. Аңлатып китик әле, менә монда барыбер шул акчалар федераль үзәктән бүленеш, аларны яисә инде шул паркларга әйтер, яисә ул акчаны бөтенләй бүлмиләр булып чыга, түгелме? Федераль программа буенча каралган акча, аны башка җиргә тотырга ярамый. Турдан-тур бөтен кеше аңлый аны. Инде булай караган вакытта чынлап торып, кем парктан ерак яши, паркка барырга җае юк икән, аңа көнләшә. Инде ул парк янында яшәгән кешедән ул бөтен дөнья буенча шулай ул Торактар кыйммәтрәктер дә әле парклар янында. Туризм мәсьәләсенә килеп караганда, мәсәлән, туризм. Ул бит паркка акча бирдек, паркны төзедек, моторладык, эшкә кертеп җибәрдек. Аннан соң кайдан акчаларга кирәк, аны бит әле карап торырга кирәк. Монысы аерым мәсьәлә. Һәм аның турында без рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Таяны нокта тапшыруы, парклар һәм гомумән Татарстанны яхшырту, экологияны яхшырту турында сөйләшә башлык. Онлайн тавыш бирү турында да сөйләшмәкче идек. Менә алгоритмы ниндирәк икәнен. Сез ялгышмасам барыгыз да инде тавыш бирде. Шулай ук менә без экраннарга да тамашачыларга тәкъдим итербез, кайларда кирип. Гомумән күп вакытны аламы. Менә озакмы, җайлымы, ничегрәк? Ни өчен халык барыбер пассив, анда әллә ни озак вакытта кирәк түгел кебек бит инде. Шуннан да бөтен система шул кадәр җайлы һәм кешечә ясалган, тиз арада телефон номеры һәм паролеңне җыясың да кирип тавыш бирәсең. Монда артык зур тоткарлык та килми. Мин әйткәнчә, 3 бүлекнең дә һәрбер бүлеге аерым-аерым килә. Сиңа кызык булмаган өлешләрне төшереп калдырырга була. Шулай ук менә Казан су буе сиңа Октаныш, Минзәлә, Әлмәт булып, сиңа кызык булмаса, сиңа төшереп калдыра аласың, вакытыңны жәлләсәң. Монда күпчелек пассивлык, ул соңыннанга калдыру, безнең теге 30 майга хәтлек кенә дигән чикләүне бөтен кеше аңлап бетерми. Җитешермен әле, тавыш бирмен әле. Гомумән алганда, мин парклар турында нәрсә белим инде, миннән нинди фикер көтәләр инде дигән кебек караш бар. Бит анда ул теге зур авыр паркларны белә торган белгечләр өчен ясалмаган. Җиңелчәк, халык телендә машина белән кулланасың ихатаңда. Сиңа уен зонасы кирәкме? Шәхсән кешенең үзенең фикерен сорый торган сораулар анда. Шундый җиңел, аларны Уңайлы ишек алды, менә сезнең дә проект шулай юнәлгән бит. Кешене үзләрен борчый. Сез анда да әйттегез бит әле, барысы да актив түгел дип. Менә кешеләрнең активлыгын арттыру өчен нәрсә эшләргә кирәк икән, Рөстәм әфәнде? Без инде кешеләрнең активларын арттыру өчен башта чакырадык урамнарга инде чыксыннар дип. Аннан соң өйләренә дә җиреп чыгадырык, голосование ясап. Аннан соң кешеләр чыга башлый, менә гаражлар бик күп проблема безгә китерделәр. Гаражларны алалар да ишегаларын ясап бетергәч, ишегалар матурлана, квартираларның бәяләре дә арта уже шул вакытта. И аннан обслуживать итәргә дә безгә авыррак була уже. Дворны ясыйлар матур, оборудованиелар кыйбатлы бөтенесе. Аны бит карарга да кирәк. Менә карап тору ничек эшләнә аннары алып барыла. Сез ясап бирдегез ди, аннары аны бит чыннан да ватылырга мөмкин ул, кемдер бозарга мөмкин аны. Бу нинди акчаларга һәм нинди чараларга башкарыла? Шул инде менә кеше халык акчасына ясала инде. Ул вакытта инде бер чыла һәм уйлана башларга мөмкиннәр кеше. Шулай. Үз акчаларына ясыйлар аннары.
туры килмәс микән дип куркалар инде. Без кайчан инде шулай ук менә бу үзебезнең чисталыкны, шул ук вакытта үзебезнең мөхитне үзебез сакларга өйрәнәбез икән. Ничек уйлыйсың? Без моңа ирешербезме берәр кайчан? Әллә барыбер бу минеке түгел, мәсәлән, минем өйдән читтәрәк, шул ук паркларда чүп ташлау димим, әкренләп без инде чисталыкка өйрәнә башладык кебек, ләкин камиллекнең шиге юк диләр. Без әкренләп шулай ук инде цивилизацияле шәһәргә әйләнербезме? Камиллекнең шиге юк, әлбәттә дөрес, ләкин менә сез әйтеп киткән процесс ул менә тәҗрибә күрсәткәнчә бик озак процесс булып чыкты. Чөнки монда гомумән кешеләрнең берничә буынның менталитетын тамырдан алып үзгәртергә кирәк. Ягъни менә шул ук табигатькә караш, табигатькә булган кадерле хөрмәт белән карашны тәрбияләү менә шундый масса күләм масштабта бик кыен. Ләкин бу әлбәттә булдырыла торган эш, әлбәттә, һәм моның өчен хәзер төрле масса күләм мәгълүмат чараларында да шул менә балалар тәрбияләү системасында да, мәгариф системасында да бүтән шартлар тудырылган һәм монда вакыт кына кирәк. Беренче чиратта шул гына. Монда Татарстан дип әйтәбез, без Казанны гына күз алдына тотмыйбыз, әлбәттә башка шәһәрләрдә бара. Фирдәүс әфәнде, менә әйтеп китсәгез иде, Түбән Камада ниндирәк объектлар бар һәм алар бүген ниндирәк хәлдә? Аллаһка шөкер, 15 елдан бeri Түбән Кама шәһәрендә һәм районда инде бүгенге көндә 15-кә якын парклар барлыкка килде. Ул хасил килгән парклар әле бүгенге көндә бик әйбәт эшләр, бик матур, халык бик зур рәхмәт әйтә. Быел да 21 елда да безнең 6 җирдә эшләр каралган. Аллаһка шөкер, эшләрне әкренләп башладык. Проектлары һәммәсе эшләнгән, халык белән киңәшелгән. Шуңа күрә без бу эштә Татарстанда иң беренчеләрдән булып башлаган кешеләр буларак бу эштә алдан барабыз. Һәм безнең эшләгән эшләр Татарстан күләмендә бик таныш һәм байтак килгән кешеләр шатланып китәләр. Әле менә яңа сөйләп киттек, Казанда яхшы пляжлар юк дип сөйләшәбез. Бездә инде ничәнче ел төзелгән пляжлар бик матур, бик әйбәт саклана һәм халык бик матур аны рәхмәт әйтеп кулланалар. Халык активмы? Халык актив, ансы өчен бик зур рәхмәт. Ләкин бер момент бар. Төзибез, сөйлибез, менә әле яңа сүз чыкты Европа турында, анда тырышабыз, алар белән аларның эшләрен карап йөрибез дигән кебек. Без дә йөрибез инде, интернеттан алабыз картинкалар һәм нәрсәләрне, ләкин онтабыз бераз миллилекне. Шундый ук эшләнгән эшләр башка илдә ничә ел элек эшләнгән икән, без аны кабатлый башладык менә соңгы елларда. Шундый ук утыргычлар, скамейкалар, шундый ук агачлар, шундый ук тохтадан эшләгән тротуарлар, яңа берне уйлап табарга авыр, ул миллигә килгән вакытта бөтенләй почти юк. Рушан Яхан килешер микән? Менә бездә бит милли үзенчәлекләр дибез. Сез инде безнең тапшырышлар сөйләгән идегез. Милли ашлар тәкъдим итү, анда милли урыннар бармы алар бүген? Һәм чыннан да менә миллилеккә басым ясый торган объектлар күпме? Кабан күле буенда йөргәндә, анда татарча җыр, туган авылым территориясендә йөргәндә татарча җыр яңгырый. Татарлыгы шулай гына булып кала бугай. Әмма Бәлки сез тәкъдим итәрсез? Тәкъдим итү безнең төзелгән паркыбыз бар, Тукай паркы. Ишкәнегез бардыр. Ул бер парк, артык җирне биләп тора ул. Анда кергән вакытта Тукай икәнен күреп торасың, татарны икәнен күреп тора. Паркны чыкканнан син Тукайның иҗатын белеп, күреп, тотып, һәр бер нәрсәне силеп чыгасың. Уже белмәгән кеше паркның ахырында чыккан вакытта инде Тукайның ким икәнен белеп чыга. Ул әйбәт. Анда бөтен нәрсәләр татар орнаментлар белән, татар элементлар белән эшләнгән, скульптурлар, әкиятләр, менә фонтан дибәтез, андагы фонтан татарча сөйли, татарча җырлый. Башка шәһәрләр белән чагыштырсак, Ринат әфәнде, менә нәрсәләр эшләргә кирәк әле тагын? Казанны барыбер күп кенә очракта үрнәк итеп куялар. Менә шул башка объектлар төзү буенча без инде күп кенә юнәлешләрне әйтмибез, менә парклар юнәлешендә без алдынгы рәтләрдә торабызмы бүген? Аллаһка шөкер, парклар юнәлешендә менә туристлар юнәлешендә белеп тора, кеше күп йөри. Шуннан да парклар юнәлешендә алгылардан берсе булып торабыз, ләкин моңа бу безгә теге тукталып булды, ирештек диергә түгел, тагын да алга таба барырга тәргиш билсен, һәм инде халыкка үзенең өлешен керткәнлеген белеп, менә шушы тавыш бирүләр аша үзе тавыш бирү кешедән кемнәндер арттыруны, менә бу активлыкны көтеп утырып түгел, күршесе булсын, танышына. Ягъни менә бу проактивлыкны үзара бергәләшеп арттырсак,
халык белән яхшы булыр һәм бу парклар яңа парклар барлыкка килер. Менә быел гына тагын күп кеше, күп укучылар йөри торган шул Казан су буенда урнашкан Урам паркын алыйк. Урам паркы ул инде бөтенләй башка яшьләр катламына ясалган юнәлеш. Яңа мөхит тудылар. Ни өчен аптырап калдым? Бездә 1000 еллык паркыннан башка татарлыкны әйткән бөтен парк юк табыгай. Анда гына менә шул 5 капка, 5 трактны күрсәткән инде улай, һәм Кулгали белән тарихи аспектны аласыз монда. Менә һәрбер паркта менә шул милливлекне күрсәтеп, аннары инде мәгълүмат күп ясап, мәгълүмат һәм шуның янында бәләкәй генә ләлә чәчәгенең һәйкәл дип әйтик инде. Һәйкәл сурәт түгел, менә башка балалар уйнап йөри, мәсәлән, инде татар киемнәре кигән әби янында утыралар. Летской садта бар, бакчада бар бит менә шул әби безнең утыра. Без аның янында фотога төшәбез, мәсәлән. Менә татарлык булган шундый парклар булса, әлбәттә булыр. Менә шул турыда сүз бара да инде. Менә сулыкларга да тукталмый мөмкин түгел, менә сулыкларны тергезү юнәлеше буенча да бүген эш алып барыламы һәм бу проект кысаларында да ничектер башкарып буламы аны? Бу проект кысаларында әлбәттә башкарып була, чөнки күбесенчә менә күп кенә тергезелгән парклар алар сулыклар янында урнашкан бит инде һәм әлбәттә паркның нинди булуы ул сулыкларның халәтеннән дә тора беренче чиратта. Шуңа күрә монда сулыкларның экологик халәтен өйрәнү һәм аны ачыклау иң төп мәсьәлә булып тора. Һәм иң беренче чиратта паркны төзү яки паркны тернәкләндерү эшләре алдыннан иң беренче чиратта сулыкларның сыйфатын күтәрергә кирәк. Чөнки әгәр беркемгә дә рәхәт булмаячак, матур паркка килсәң, андагы күлдән начар исләр булса инде, ширкәтләр эшли бирсә, ягъни менә бу бөтен экосистема ул бердәм булырга тиеш һәм аның сыйфаты югары булырга тиеш. Һәм моның бу сәбәптән әйтеп китердем, менә Казан федераль университеты галимнәре, экологлар, без инде күп кенә Казанның сулыкларын өйрәнеп киләбез, ягъни менә мониторинг эшләре уздырып барабыз. Һәм берничә инде менә узган елларда төзекләндерелгән парклар буендагы сулыкларны тергезүдә үзебезнең өлешебезне керттек, ягъни менә проект эшләрендә катнаштык һәм менә Харова һәм Марина күлләрендә уздырылган проектларда катнаштык. Ринат әфәнде, нәрсәләр тагын эшләр? Шуннан да менә сулыклар Казан шәһәренең уникаллыгын тагын бер тапкыр ассызыклап күрсәтә торган бер юнәлеш. Сулыклар белән дуслык безнең зур. Казанны чорнап алган төрле сулыклар күп алар. Һәм инде 50% халыкның яртысы 10-15 минут дигәндә суга барып җитә торган мөмкинчелеге бар. Ләкин бөтен менә шушы барып җитә торган юлында киртәләр юк микән? Әлбәттә, бүгенге көндә бар. Менә шушы киртәләрне бетереп, халыкка суга барып җитү мөмкинчелеге тудырыла алса, Алла бирсә, бу инде зур бер эшчәнлек, зур бер нәтиҗә һәм инде безнең Казаныбызны тагын да алга этәрә торган бер юнәлешләрнең берсе. Менә бу шартларны яхшыртуда, Шамил әфәнде, нинди киртәләрне узарга кирәк тагын? Менә шушы төзелгән парклар, скверлар, аларның менә төзегәндә ничек матур итеп эшләнгән, шушы хәлдә саклау мәсьәләсе бар. Безнең халыкта кызганычка каршы тәрбиялек җитеп бетмәй. Берәр шундый мероприятие булды икән, шул паркка кереп кара ахырдан. Анда бит КамАЗлап алып чыгып китәләр шүпнегенә. Тәрбия. Тәрбиянән кайдан килә тәрбия? Тәрбия килә барыннан да гаиләдән. Әтиәнисе ничек тәрбия? Икенче урында мәктәп бар. Мәктәптә хәзер тәрбия мәсьәләсе бик авыр. Барысы да егыга гына каралган. Шуңа күрә беренче киртә менә шулай дип уйлыйм. Икенче киртә, аннан соң менә шушы туристик маршрутлар Казанга бит 3 миллионнан 3 миллион ярымнан артык турист килә иде элек менә пандемияга кадәр. Ул паркларда менә турист группалар булган туристларны шушы паркларга, скверларга алып килергә, алардан ничектер уйлап чыгарга кирәк, шушы паркларга килә торган акчаның юлында салырга иде. Һәм шәһәрләрнең нәтиҗә ясап әйтсәк, Фирдәүс әфәнде, шәһәрләрнең менә бу торышын, уңайлы мөхит булдыруда нәрсә таян нотасы булып тора? Иң беренчесе, халыкның шушы төзелгән әйбергә мөнәсәбәтен яхшыртырга кирәк дип әйтәм, чөнки парклар тагын булырга мөмкин, ләкин элекке төзелгәннәрен саклый алмасак, тиешенчә яңаларының аның рәхәтен күрмибез. Шуңа күрә тырышырга кирәк халыкка ничектер бу әйберне җиткереп,
аларның әйтеләр бит моторлык дөньяны коткарыр дип. Менә шул моторлык насаклар өчен халыкка инде тәрбия үрү кирәк. Менә без әйтеп китәбез, олы суыклык дип, суыклыкта безнең Кама елгасы үтә безнең шәһәр яныннан. Шул Камага без куйдык зур фонтан. 60 метрлы фонтан, форсункалар бөтелеп тора. Төсле прожекторлар белән яктыртыла һәм татарча музыкалар, симфонический музыка уйнап тора. Андый фонтаннар шуннан да юк. Башта беренче елларда шунда балалар менеп сикерәләр. Шул фонтаннан сикерәләр. Төрле вакыйгаларда булды. Хәзер аңа шәйбер бетте. Чөнки беләләр, бу әйбер кирәк, бу әйбер мотор. Үткән пароходларда туктабрак фотосессияләр ясый башлады. Демәк, халыкта әзрәк өйрәнә башлады, парклар яхшыру белән. Чыннан да бу бик мөһим мәсьәлә. Дәүләт хезмәтләр порталында, димәк, тавыш 30 майга кадәр биреләчәк. Үзебез торган урыннарга үзебез битараф булмасагыз дигән теләктә сау булашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.